Кадерле тормыш иптәшем, Илнарым, яратканым, тормыш юлларын үтәргә гомергә сайлаганым. Бүген синең туган көнең, нинди матур тантана. Әйтерсең лә, синең өчен бөтен дөнья шатлана. Октябрьдә тугансың син, алтынга тин күзләрдә. Хисләремне аңлатырга җитәр микән сүзләрдә? Октябрь безнең очрашу һәм беренче күрешү. Октябрьдә тәкъдим ясап һәм вәгъдәләр бирешү. Синең белән җитәкләшеп ачтык бәхет капкасын. Бер кайчан да ул капканы уссал җилләр какмасын. Мин ышанам мәхәббәткә, уртак булган хисләргә, очраштырган, кавыштырган мең рәхмәтле күзләргә. Хәзер мона кызыбыз бар дөньябыз түгәрәк. Һәр мизгелдә, һәр минутта син безгә олы терәк. Синең өчен тату гаилә иң беренче урында. Минем һәм кызыбыз өчен эшлисең син барында. Кызыбыз бәләкәчем дип бигрәк яратасың. Син нәни йолдызыбыз дип гел иркәләп торасың. Синең кебек үрнәк әти буладыр ул бик сирәк. Бул янәшә яныбызда, син бит безгә бик кирәк. Тырыш, уңган һәм булдыклы, ягымлы, мәхәббәтле тормышында булган өчен сиңа мең рәхмәтле. Исән сау бул, җырлап яшә, синең булуың кирәк. Бәхет сулышларын тоеп, типсен дә безнең йөрәк. Синең янында булганда мин пар канатлы былбыл. Бер шатлыкны ике итеп, янәшәмдә генә бул. Без сине бик яратабыз. Һәр вакыт бергә булыйк. Тормышыңның зур юлларыңнан гел җитәкләшеп атлыйк.